Мин ят yola bölmeyim. Ölümden de ürkmeyim. Yalandan da korkmayım. Үлем тигән явызды. Юк итәргә уйлайым. Башкорт халкының Урал батыр Кубайырын бүген мәктәп укучылары яттан һөйләй. Уларның республика конкурсы ел һайын үтә һәм зур матур йолага әверелгән. 16нчы бәйге башкорт Кубайырлары белән бәйге урында Бөрьян районында үтте. Ятлап баратайм. Ил күрергә сыктым мин, ер кошунан түгелмен. Яшәй торган илем бар, илһез етем түгелмен. Ердә һичкем тумастан, берәү аяк басмастан, куш булырга яр эзләп, берәүһен тиң күрмәгәс, күккә осып яр эзләп, айды, кояшты күзләп, үзенә яр һайлаган, икеһен дә арбаган, бар коштарга баш булган Самрау атлы атам бар. Урал батыр Кубайырын яттан башкару конкурстың беренче тур һорауы. Кубайырды сәхнәләштерү был бәйгенең икенче баскысы. Ох, явыз! Беркем гәләсе яны тимәгән буланда, ни үзең бар? Йөрбәр тим буланда. Ай, егетне ярзамый. Башкорт Кубайырлары буенча инсценировкалар, ягъни тамаша сарпылары балаларның драма төңрәктәрендә, театр студияларында еш уйнала. Батырлыгың хайлапмы, матурлыгын хайлапмы, берен үзеңә алаһың, үзеңә юлдаш кылаһың, һиңә иптәш ир булыр, миңә һигән яр булыр. Ай, афарин кыз. Афарин алтына. Һез өйрәнеп беткәнһегез бит инде. Менә ошо эпосты без куеп, күрһәтеп кайткандан һоң авылда тагы күрһәтербез әле. Яраймы, кызлар? Әлбәттә күрһәтәсәк бит. Әйдә, Урал батыр үзеңдең дә һүзеңдә әйтеп ебәр әле шүлгәнгә. Һин батыр кыяфәтендә алда үзеңә. Улар истә кешегә бер явызлык итмәгән, үлтереп канын коймаган, кешегә дошман булмаган. Без икәүләп барайык, дию үлен алайык. Унда тоткын булгандың барына юл асайык. Сәсәндәр күмәк халык алдында Кубайыр башкарган. Улар асык күк астында дала театры актерлары булган. Улар орлы Кубайырды һөйләгәндә бер-берен алмаштырган, һүзгә һүз, тарихка тарих ялганган. Һәр сәсәндең үз осталыгы, үз алымы, ягъни үз стиле һәм үз вәзене булган. Бидәһәм, бергә булайым. Һөйһәм, һине алайым. Егет, һүзең тыңланым, эс сиреңде аңланым. Бер зур майдан юяйым, батырлыгың һынайым. Алып ташла егет ошо ташты. Олдар авылыны. Сират ниңә егет? Һин агай. Ошо таш ергә килеп төшһә, бер зур бәла буласак, Урал коткар. Был ташты диюдәр иле әзрәккәгә осран. Безнең мәктәптә башкорт теле укытучылары дөйм алганда тату коллектив, һәрберебез бергәләп эшләйбез. Балалар Урал батыр эпосын һәрбере белеп үтәргә тиеш дип уйлайбыз. Һәм өдүктеле ошо эпостан алдык. Һаван туйда таш күтәреп ташлау йолагы бар инде. Ярышалар. Элек-электән хакланган. Алла берһа, бурайгас катнашырга уйлайбыз. Онда нидәрдә? Күпме бурайга уйлайбыз. Еткән сәтле. Уларга гел әйтәгеләмиде, үзебезнең Башкортстандың киләсәген яклар, егетләр, кызлар булып үсәр дип ышанам мин. Явыз кешене уйнау еңелрәкме әллә акча кешене уйнау? Яхшы кешене уйнау әлбәттә һәйбәтрәк дип уйлыйм. Ләкин яман кешеләр белән уйнарга кирәк. Ул авыр роль. Бер насар явыз кеше булган өчен дә ул һомайда алмаган дип уйлыйм. Шул кайтып киткән гелә ул кешенең ике бүресе була бит инде. Кайсы бүрене күбрәк ашатаң,
шул бүре булып китәң. Ул безнең насарлык һәм һәйбәт. Һамай бик һәйбәт һәм изге кеше үзе насар кешеләргә лә бына шулгәнгә карап үзе насар итеп һөйләмәгән, ул үзенең кешегә явызлык хис ителмәгән. Мен киләсәктә лә бындай ошондай эпостарда, төрле театрларда катнашырга теләйм. Башкорт эпостарын сәхнәләштергән балалар Урал батыр эпосынан тыш Акбулат, Идеүкәй менән Морадым, Кармасар менән Сәрмәсән, Кулый күрпәс менән Маянһылыу, Акхак кола, Кара юрга дигән эпостарда ла өйрәнә һәм уларның мәгънәһен, образларын тамаша аша сагылдыра. Идеүкәй аклы батырмын. Дөнья киткән күлеңә коркмай аяк басырмын. Ай, егетем, ай, егет, тунып bir егет. Ендәр күреп калмаһын, атайым да белмәһен. Урал батыр эпосы геройларының язмышы берничә башкорт кобайрында дәвам ителә. Улар арасында Акбулат, Заятүләк белән Һәүһылу эпостары аеруча кызыклы. Егет булга, ут булган. Ут булмага ю булган. Шым, тик кенә тор. Шунан егет кызның кулын тоткас, гышык утын юткас, куркудан үттем тиһеңме? Хау уйлына инер өсөн минең шартымды үтәргә тиешһең. Нинди шарт ул, атай? Тыңлайм, Күлбаршаһы. Атай, атакаем, ассуланма. Был егет Заятүләк исемле. Ул безнең күлдә яшәргә теләй. Рөхсәт ит, атаем. Кешеләр безнең күлгә яшәргә түгел, үләргә төшә. Атакаем, тыңласы, бер кызыңды аңласы. Ул минең өсөн Балкан тауын калдырды. Балкан тауын? Ха! Ярай, егет, күрешәйек, бир кулыңды. Бирмә кулымды, юта уеңды. Атай, тырышма, уның уйлары миндә. Ярай, егет, кара әле батшаң аягын гына. Аягыңны тизрәк, юкса башыңды кырка. Юк, табан ялап үсмәнем. Кой, күсәнме, атай? Уның башы инде күптән минеке. Күземә кара, туп-туры карый алырһың микән? Талыкма, атай, тикләшмә, егет күзенә карап сирәшмә. Уның яны инде минеке, риза бул. Югыз, көсле имеш. Хау иленең юк туры. Бирегез кияү, бирегез кәләш. Хуш, калган күз күрер. Күз күрер, мәхәббәтле булыгыз, шау бәхеттә торыгыз. Безне Акбулат таклай. Әсәй, белдем, үлем кайда икәнен белдем. Кайда улың? Ул һин, атайым. Шулга. Һин булгаң тик бушты һөнәркәм. Был тирәлә үлем юк. Турыкта кандай исәп, ни була? Юла була. Кемдә кем? Тургыктагы кандай исә? Үз башына буласа. Ишетен кулагы. Юла үлем килә. Урал батыр циклына ингән кобайырлар һәм башкорт халык легендалары, йыр тарихтары, шәҗәрәләр балаларның сәхнәви иҗадын нык байыта. Кобайыр буенча тамаша сарпылары, инсценировкалар балаларга бик охшай, тик уларга мәдәният белгечләренең һәм режиссерларның ярдәме җитенкерәмәй. Әйе. Нимәләр охшаны һанап китегез? Сәхнә охшаны. Бәдә инсек тыңлап утыргандары. Тавышланмалар. Жюрилар. Игътибар менән тыңлаулар. Башкорт кобайырлары буенча тамашаларда геройларның киеме, сәхнә бидәлеше, йыр-көй әсәрнең тәэсирен көчәйтә. Иң мөһиме эпик әсәрнең идеяһы. Урал батыр ни уйлана икән, һыулы турһык алгас кулына. Һеҙҙең һүҙҙәр йәншишмәнең һыуы, бар табиғат нисек ҡыуана. Эпос ятлаганда йәш балалар,
Уралтау да колак һалгандай. Гүя Урал бүркеп йөрөй тауда, шишмә һаулы турһык алганда. Ян шишмәнең тамсылары булып, эпос һеңә, янгә, күңелгә. Сәлам бирә ана Урал батыр. Күк күкрәве тиккә түгел дә. Ян шишмәнең тамсыларын эскәс, бар табигать яшәргән әлдә. Һездән яшәрә бит халкыбыз да. Яшәр һаман һездең уй гамдан. Балалар Эпос ул образ һәм фикер, тарих һәм белем бергә төйнәлгән олы ижади күренеш. Мин үлемде табудан бер дә куркып тормайым. Әмма тотып бирүгә һич касан да күнмәйем. Карт булһам да был эштән мин бер үзем баш тартам. Тагы өстәп шуны әйтәм. Көсе еткән көссезгә һич сунарлык кылмаһа, әсенән туган берәү дә был дөньяла үлмәһә. Ер, уттары, агастар заңына буйһынмаһа, ярым бушка уда тип, ярым бушка туда тип, һич бер елга акмаһа, ердәге һыу тонсаһа, шул сакта без нишләрбез? Емде кайдан эзләрбез? Һуды кайдан эчербез? Эпик әсәрдә образга инеп башкару башкорт сәсәндәренә хас. Урал батыр эпосы башкорт кобаерларын бергә туплаган олы әсәр. Уны сәхнәләштерү, ундагы образларны уйнау борынгы сәсәндәрнең традициясына якынаю. Самрау тигән батшаны, Һомай тигән кызын. Мин әле бик яшь сакта, атам мине акканда, һин телеңә килгәйнең, котылырга үлемдән, ян шишмә бар дигәйнең. Әйткән үҙең онотмай, илегеҙгә боролдом. Һарайығыҙ алдында арысланымды бәйләнем. Үҙ бауырым эҙләргә миңә йомош ҡушҡанда, мин эҙләгән үлемдән ҡотолорға юл табып, аҙаҡ